Тумышы белән республиканың данлыклы татар авылы Шыгырданнан булган Минкадир абый 1979 елдан бері Яңачабаксарда яши. Зак еллар хәрби хезмәттә һәр төрле җитәкче урыннарда эшли. 2005 елда республика мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов аңа Яңачабаксарда мәхәллә оештырып, мәчет төзү эшен башлауны ышанып тапшыра. Алар бер ярты саат мине җайладылар шул неге. Минкадир абый, давай тотын инде, эшлә инде, синең ишең юк. Шул вакытта мин эшсез идем. Аннан соң инде мин загуйладым шул ярты сәгатьтә дә, и мин ризалык биреп тотынып киттем. Рәсми мәгълүматлар буенча бүген Яңачабаксарда 6000-гә якын татар гомер итә. Проект буенча берничә йөз кеше сыйдырышлы мәчетне бар тик садака акчасына гына төзеп чыгу һич мөмкин түгел. Халык арасында булганга күрә мин рәхмәтле шул чуашларга, алар мине тормышка күбрәк рәттеләр. Алар укыганда да күп булыштылар, үзгәсендә дә күп эшләделәр. Бу мәчет төзелешендә дә чуашлар күп ярдәм итте безгә. Зур авырлыклар белән төзелгән мәчетне өлгертеп кергәч, Минкадир абый шәһәр татарларын мәчеткә тарту, аларга халкыбыз һәм динебез тарихын тирәнтен өйрәнү өчен төрледән-төрле чаралар уйлап таба. Кызыклы очрашулар, сорау-җавап кичәләре оештыра. Яшьләр дә күп киләләр. Яшьләр белән бергәләп аларны мәчеткә җәлеп итмәкелебез. Алар үзләренең эшләрен без үзебезнең өчен генә бит мәчетне төзимибез. Үзебезнең балаларыбызга, аныкларыбызга нәрсә калдырганны шуларны белмәкелебез. Шунысы синдерә, мәчеттә олылар гына түгел, яшьләр дә килә. Әлхәмдүлилләh, мәчет бик матур төзелгән, бөтен шартлар тудырылган, биредә инде дәресләр дә алып барыла, зур эшчәнлек алып барыла. Минкадир хәзрәт бик тырыша, бик зур көчләр сарыф итә. Минкадир аганың тормыш иптәше Әлфия апа да бүген Казанның танылган Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый. Үземнең шунда укырга керә алуым белән горурланып йөрим ди 2нче курс шәкерте. Бик каты яхшы укыталар, шундый укытучылар стильный. Аларга Алланың рәхмәте яусын. Алла саулыкларын бирсен. Семья бәхете бирсен, үзләренә саулыклы булсыннар. Шундый сильныйлар, шундый яхшы укыталар. Бер дә белмәгәннәрне хәзер шундый яхшы дип аңлый башлады. Минкадир абый белән Әлфия апа 43 ел гомер итеп 2 бала үстергәннәр. Бүген 5 аныклары белән сөенеп яшиләр. Бала аныклары аерым яшәсәләр дә, ялларда һәрчак әти-әни, әби-бабай янында. Хәзерге заманда аеруча балаларга әби-бабай тәрбиясен бирергә кирәк ди Минкадир хәзрәт. Киләләр, кочаклашалар, сөйләшәләр, уже аңлыйлар безнең нигә. Әкрен генә нитеп аларны үз телебезне аңлатырга, өйрәтергә, татарча нитәргә, да әти-әниләр нәрсә өйрәткәнне biz kullanabız tırmışımızda. Ник дигәндә, алар тепле булган картлар, карцыклар. И алар бер качанда онытмыйлар. Без әйтәбез, сез хәзер урысныкына или чуашныкына бәйләнсәгез, аларның азбарына керәсең дә, аларның килә дә дуңгызларын нык итә дип. Аларны шулай куркыта идек, алар дуңгыздан бик каты куркалар иде. Бит шуның белән алар кая барсалар да уже беренче көннән йөрегә тотындылар авылга, авыл кызлары белән. И аларның даже уйларында да булмады, что башка милләткә керер дип. Минкадир абый хәзер мәчеткә балаларын гына түгел, аныкларын да йөртә башлаган. Алар да Коръәнне үзлегеннән укыйлар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Альхамдулиллаһи раббил алямин. Рахманир-рахим. Маликил йәүмиддин. Ияка набуду ва ияка настаин. Әби-бабай аныкларга Коръән серләре белән бергә гаилә тормышы нигезләрендә өйрәтәләр. Савыт-саван действительно шалтырамыйча тормый. Тем более мин әйтәйдем үзем дә әле, юлларыбыз безнең чыкырлы. Чыкырлы дигән сүз ул чип китә куласак, менеп китә искә таба, шуның белән дә инде тормышны тигезләп барырга кирәк. Без инде күпме бергә торабыз, айыплар миндә дә булгандыр, инде булмаган түгел. Төрле яктан булгандыр ул. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, дөрес юлга моны басып, дөрес юлларны алып китеп, гаиләдә дә үзебезнең балаларыбызга да шуларны өйрәтәбез. Әтелгән бит, ирләр канаррак булса, хатыннарга берсә авызда тотарга. Беребез доласа, икенчебез берсәк нитебрәк тора. Туктабрак. Мин беркачан дача өчен кайгырмадым, квартира өчен кайгырмадым, ланнар өчен кайгырмадым. Бөтен нәрсәне садикны да ул алды, садиктан да ул йөртә иде. Мин ланнар өчен дә кайгырмадым, тормыш өчен дә кайгырмадым. Бөтен эшне улап бара. Борынгылар дөрес әйткән, гаиләдә буең бер булу түгел, уең бер булу мөһим. Сикәлтәле тормыш юлларында аеруча баш белән телнең дус булуы да тату гаилә нигезе ди Минкадир абый. Чуашстаннан Рамис Сафин, татарлар.